Исәнмесез эфирда пәнҗешәмбе көне яңалыклары студияда Роза Хабибуллина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 5-нче катлардагы балкон түбәләре белән ни эшләргә, андагы кар катламнарын кем җыештырырга тиеш? Җылы әйберләр, азык-төлек һәм укучылардан хатлар. 2нче гимназия укучылары, ата-аналар һәм педагоглар сугышчыларга гуманитар ярдәм җыюга берләште. Әкім жауап берер, йорт яны территорияләрен җыештыру идарәче компания хезмәткәрләренең бурычы санала. Алар тротуарларда һәм юлларда кар чистарта, бийеклектәге эшләрне башкару. Мәсәлән, күп фатирлы йорт түбәләре һәм подъездларның түбәләрен чистарту өчен сәнәгать альпинистларын яллый. Соңгы 5нче катлардагы балкон түбәләре белән эшләргә анда еш кына кар катламнары барлыкка килә. Аларның кайберләре проект буенча түгел, кешеләрнең үз билдеге белән төзелгән дип белдерә коммуналчылар. Һәм бу фатир хуҗаларының милке булып тора. Безнең төшерү төркеме барысын да ачыкларга тырышты. 45-нче комплекста эшләр әнә шулай алып барыла. Коммуналчылар сүзләренчә, кар күп булды. Ул 5нче катларда һәм подъездларда балкон түбәләрендә бик тиз җыелды. Кар чистарту график буенча атнага бер тапкыр башкарыла. Әмма явым-төшем мул булганда интервал кыскара дип белгечләр. Альпинистлар инде 3нче кабат түбәләрне чистарталар. В данный момент мы чистим козырьки 3 альпинистами, 69 козырьков. Это было очищено за где-то 5-6 часов. Внизу стоят у нас сотрудники наши, следят за безопасностью жильцов, которые проходят мимо. 5нче катлардагы балкон түбәләре өчен әгәр алар үз билдеге белән булдырылган һәм проект буенча төзелмәгән булса, фатир милекчеләре үзләре җавап бирергә тиеш. Үзәк район администрациясе башлыгы аларны үз милекләре өчен җаваплы булырга һәм бәхетсезлек очракларына юл куймаска чакыра. Форсаттан файдаланып, күп катлы йортларның 5нче этажда яшәүче шәһәрдәшләребезгә эндәшәсебез килә. Алар тиз арада үзләрен балкон түбәләрендәге карларны, бозларны чистартсыннар өчен ни дигәндә ул балконнар проектны түгел. Паритет идарәче компаниясе хезмәткәрләре аңлатканча, 99% очракта 5 катлы йортларда балкон түбәләре кешеләрнең үз билдеге белән төзелгән. Вроде как обслуживать и чистить должны жильцы, но при этом, скажем, наличие доступа на кровлю или наличие навыков для работы на высоте, зачастую собственники не обладают данными характеристиками, поэтому работа выполняется силами управляющей компании в рамках определенного графика. Коммуналь хезмәтләр сүзләренчә, бу күрсәтелә торган хезмәтләр исемлегенә кермиде. Әмма гадәттән тыш хәлне булдырмас өчен алар альпинистларны ялый һәм 5нче каттагы балкон түбәләрендә кар чистарту эшләрен башкара. Шулай ук башка чаралар да күрелә. Лилия Гатина, Илмиров, Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема бирчәсә яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең Макс кушымтасына мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8 939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. 2нче гимназия укучылары, аларның ата-аналары һәм педагоглары мөһим эшкә алгы сызыктагы сугышчыларга гуманитар ярдәм җыюга берләште. Посылкаларны алырга СВО ветераннары шәхсән үзләре килде. Ярдәмне озатуда хезмәттәшем Лилия Гатина да катнашты. Иң кирәкле әйберләр тупланган тартмаларда, җылы әйберләр, гигиена чаралары, озак вакыт саклауга яраклы азык-төлек һәм әлбәттә мәктәп укучыларыннан язылган хатлар. Булар барысы да хәрбиләр өчен кыска вакыт эчендә җыелган. Ветераннар һәм СВОда катнашкан солдатлар белән горурланабыз. Укытучы апа белән Рисра Габдуловна белән һәм бөтен класс белән без солдатларга булышабыз. Без бөтен ветераннарыбызны, СВОдагы солдатларыбызны 23 февраль белән тәкъдим итәбез. Мин телим озын гомер, күп теләк аларга һәм кайтырга тизрәк. Бик зур рәхмәтлемен үземнең укучыларыма һәм дә аларның әти-әниләренә. Әгәр дә инде алар ярдәм итсәләр, бу кадәр зур эшләрдә башкарылмаган булыр иде. Балалар һәр вакыт
нинди эшләр эшләргә кирәклеген сораштырып торалар һәм актив катнашалар. Посылкаларны алырга һәм аларны алгы сызыкка шәхсән тапшырырга СВО ветераннары килгән. Историк кушаматлы сугышчының хәрби юлы 2008 елда ук башланган. Ул оборона министрлыгы белән контракт имзалаган, кайнар нокталарда булган, бөтен Россияны йөреп чыккан. СВО башлану турында хәбәр иткәч тә читтә калмаган, сугышчан иптәшләре янына эләгергә теләгән. Соңрак штурм группасы командиры була. Лично мне из гуманитарной помощи приходили вот самые теплые, это письма, которые дети присылают, которые отправляют, и оно к тебе попадет. У меня вот дома 5 писем. Одну девчонку я нашел, она с Самарской области, и в скором времени тоже думаю поехать, как наши ребята. Нашел адрес с подарками. СВО зонасында Тахир Мид брат булып эшләгән, бүген инде хәрби хәрәкәтләр ветераны. Буш вакытларында историк кушаматлы ветеран белән бергә батырлык дәресләре үткәрәләр. Икенче гимназия коллективы җыйган гуманитар ярдәмне СВО ветераннары якын арада сугышчан иптәшләренә шәхсән тапшырачак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 9-нчы көне сәхәр ашауны төнге 4 сәгать 24 минутка кадәр тәмамларга кирәк. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 1 минутка туры килә. Рамазан аенда Коръәнгә хәтим кылалар, ягъни тулысынча укып чыгалар. Аллаһ Тәгалә изге китапны укыган кешегә дә, тыңлаучыга да саваплар вәгъдә итә. Ураза вакытында саваплар бермә-бер арттырылып языла. Шуңа күрә әлеге форсатны кулдан ычкындырмыйк, тоткан уразаларыгыз һәм кылган изге гамәлләрегез кабуллардан булсын. Милли рух, җанлы башкару һәм йөрәккә үтеп керә торган җырлар кичәсе күңел радиосы янәдән үз тыңлаучыларын шатландырды. Оештыручылар Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары өчен халкым мирасы исемле концерт әзерләделәр. Кичәнең иң якты мизгелләре безнең төшерү объективына да эләкте. Моң ул сүзсез дә сөйли торган тел, йөрәктән йөрәккә күчә торган көч, нәкъ менә шул моң күңел радиосының халык мирасы дип исемләнгән концертында яңгырады. Концерт программасында Алмаз Хусаинов, Алина Әхмәтшина, Рамил Галимҗанов, Гөлсевин Абдуллина, Азат Абитов, Илдар Әхмәтов, Сәйдә Мөхәммәтҗанова, Рөстәм Насыйбуллин, Татьяна Ефремова, Алина һәм Азат Каримовлар, Лилия Хайруллина, Илфир Искәндәров, Фердинанд Салахов, Эльмира Нагыймова, Вил Усманов, Алина Шәрипҗанова катнашты. Халык мирасын саклау үткәндә калу түгел, киресенчә алга бару өчен нигез. Тамыры нык булган агач кына давылдан курыкмый, ә безнең тамыр моңда, җырда, хәтердә ди артистлар. Халык ләззәт алып бүген шундый җылы кабул итә һәрбер чыгышны. Һәм без сәхнәдән шул хәтле җылылык һәм мәхәббәтлек тоябыз. Шуңа күрә андый проектлар, концертлар күбрәк булсын. Бүгенге көндә эстрадада халык җырларын һәм шушы безнең классик әсәрләрне җырлардай яшьләр бар. Әмма ләкин шушы җиңел музыкага кереп китеп, әзрәк унутып җибәрә. Шуңа күрә менә шулай әзрәк аларның башларына сугып, чакырып җырлагызлар шу җырлары дип, халык та бит гомумән башкача кабул итә аларны. Халык җырлары ул моңлы. Безнең милли телебезне саклый торган җырлар, шуңа күрә безнең милли моңыбызны саклый торган җырлар, шуңа күрә андый моңлы җырлар күбрәк булсын хәзер эстрадада да. Шундый халыкчан җырлар күбрәк булсын. Һәм халык җырлары да әлбәттә онытылмасын. Тамашачылар белән тулы зал концертның уңышлы булуы турында сөйли. Концертны карыйсы килеп инде ничаклы көттек. Күңел радиосы бигрәк тә оештырган концертлар бик эчтәлекле, бик матур. Концерт бик яхшы бара, һәммәсе дә шул. Күңел радиосы үз тыңлаучыларын киләчәктә дә яңа проектлар, яңа концертлар белән сөендерергә планлаштыра. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
Впереди 8 марта, и мы думаем, что же подарить. Интересные подарки в чайном дереве. Алтайские наборы и готовые боксы с чаем и сладостями. Башкирский мед и шоколад. Подарки для здоровья. Покупайте подарки в чайном дереве. ТК 105 Новохитова. Первый этаж. Аш-су һәм сердәш рестораннарына ифтар ашларына заказлар кабул ителә. Белешмә өчен телефон 39 68 40 чолы коды 885 52.